Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хәрби диңгез флоты көненә әзерлек. Геройлар аллеясында яңа бюст урнаштырыла. Достойны славы и матросской похвалы. Чисталык хакына Татнефть профсоюз масштаблы экологик акция үткәрде. Biz mında үзебезгә килмибез, балалар белән киләбез. Biz mında танышабыз, коллегалар белән дә. 90 ил берләште. БРИКС уеннары Казанда старт алды. БРИКС илләре уеннарында 4,5 меңнән артык спортчы катнаша. 387 медаль комплекты уйнатыла. Шәһәр паркында геройлар аллеясы тагын бер геройга тулылана. Хәрби диңгез флоты көненә совет чоры герое адмирал Николай Кузнецов исеменә бюст куелу планлаштырылган. Хәрби диңгез флоты бәйрәме быел 28 июльгә туры килә. Шул ук көнне бюст ачылу тантанасы да узачак. Димәк, бу көнне икеләтә бәйрәм булуы каралган. Тулырак Алсу Ахмәтҗанова материалында. Николай Герасимович Кузнецов бөек ватан сугышы башлангач сугыш көчен ныгытуда һәм хәрби диңгез флоты көчләренең һәм активларының сугышка әзерлеген арттыруда зур өлеш керткән кеше. Сугыш вакытында ул команда штаб әгъзасы булган. Адмиралның хәтере күп тапкырлар мәңгеләштерелгән. Урамнар, мемориаль такталар, бюстлар һәм һәйкәлләр булдырылган. Бер айдан соң аның истәлегенә Әлмәттәдә бюст ачылышы тантанасы узачак. Этот человек безупречная репутация. Ул абруйлы, әдәпле диңгез талантлы кеше. Халык арасында зур хөрмәт һәм мәхәббәт казанды. Данга һәм диңгезченең мактавына лаек. Достойны славы и матросской похвалы. Бүген әлеге бюст куеласы урында төзелеш эшләре бара. Фундамент салынган, плитка ябыштырылып килә. Бүген бюст Краснодардан Әлмәткә кайту юлында. Әйтеп үтик, бюст төзүнең идеясеннән башлап финанс ярдәменә кадәр Фарватер диңгезчеләр клубы әгъзаларына йөкләнгән. Всех моряков города Альметска. Әлеге бәйрәмгә барлык диңгезчеләрне, шәһәр халкын һәм кунакларын чакырып калабыз. Бу тантаналы көнне совет чоры геройларын искә төшереп, аларның геройлыклары турында фикер алышырбыз. Чеканили победу, прийти, поддержать нас в этот торжественный для нас день. Алсу Ахмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Юллар ялгышларны кичермидиләр, ләкин ялгышудан бигрәк юл йөрү кагыйдәләрен күрә торып үтәмибез, ваемсызлыгыбыз аркасында бәлага тарыйбыз. Соңгы вакытларда район территориясендә булган юл транспорт фаҗигаләре шул турыда сөйли. Агымдагы елның 5 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт районы территориясендә 31 юл транспорт һәлакәтен теркәлгән. Аларда 3 кеше һәлак булган һәм 38 кеше яраланган. Юл транспорт һәлакәтенең нигезендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган түбәндәге сәбәпләр тора. Шулай шоферлар исерек хәлдә яки аның билгеләре белән 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Анда 2 кеше яраланган. Транспорт чарасы белән идарә итү хукукына ия булмаган затлар катнашында 1 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше яраланган. Машина йөртүчеләр каршы як полосага чыгу кагыйдәләрен бозган өчен 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 кеше һәлак булган һәм 7 кеше яраланган. Машина йөртүчеләрнең җәяүлеләр үтү кагыйдәләрен бозу аркасында 4 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Нәтиҗәсендә 1 кеше һәлак булган, 3 кеше яраланган. Бу саннар район башкарма комитетында үткәрелгән юл куркынычсызлыгы комиссиясе утырышында яңгырады. Отмечу, что принимаем совместные усилия всех ведомств, а также внедрение озвученных сегодня предложений окажет положительное воздействие на снижение канации аварийности и позволит финансировать национальный проект ПКД. Мәктәп лагерьларына йөрүче укучылар арасында юл хәрәкәте куркынычсызлыгы бәйгесе үтте. Яшьләр һәм яшүсмерләр үзәгендә 6 команда арасында иң көчле яшь юл хәрәкәте инспекторларын ачыкладылар. Станцияләрдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, велосипедны фигуралы йөртү, яраланучыларга беренче ярдәм күрсәтү кебек биремнәр бар иде. Куркынычсызлык искәртмәләре һәрвакыттагыча файдалы. Бигрәк тә уен формасында балалар юл кагыйдәләрен тизрәк истә калдыра ди белгечләр. Бу ел гаилә елы уңаеннан һәрбер командада әниләр дә катнашты.
Гаилә елы уңайыннан быел без шулай ук гаилә әгъзаларын да конкурска җәлеп иттек. Әниләр, әтиләр, абыйлар, апалар. Шулай итеп алар барысы бергә уен формасында юлларда куркынычсыз тәртип кагыйдәләрен ныгыттылар. Повторили правила безопасного поведения на дорогах. Карабаш су саклагычы территориясендә экологик акция узды. Ул Татнефть профсоюз әгъзалары белән оештырылды. 50-гә якын кеше кулларына капчык, тырмай, чалгы тотып, буяу һәм пумала белән коралланып, бергәләп эшкә чыкты. Эме эшләрен без дә күреп кайттык. Экологик акцияләрне Татнефть профсоюз оешмалар җитәкчелеге белән бергә даими оештыра. Шулай, профсоюз әгъзаларының яшьләр оешмасы көче белән ел саен Татарстан нефтенең 60 еллыгы паркында сулыкларда өмә эшләр бара. Яңа экотренд булып тизлеккә чүп җыю, плогинг спорт төре тора. Бу экологик юнәлешләрнең барсына да профсоюз оешмасы ярдәм итә. Әмма мондый акция, ягъни профсоюз әгъзалары ял иткән базалар акваториясен чистарту беренче тапкыр үткәрелә. Поддерживая эту акцию, конечно, мы в первую очередь... Бу акцияны хуплап, әлбәттә, без беренче чиратта компаниядә кабул ителгән һәм расланган тотрыклы үсеш максатларын хуплыйбыз. Шушы максатларның берсе экологияны саклау һәм сулыкларны чисталыкта тоту. Димәк, бу чисталык өчен, без яшәгән урын өчен үзебез җаваплы. Объектов, то есть это за экологию, за чистоту. Мы ответственны за то место, где мы проживаем. Һәркем табигатьне саклауга үз өлешен кертә ала. Һәм бу акция хәтта бәләкәй тырышлыкның да сизелерлек файда китерүенең ачык мисалы дип билгеләп үтә өмәдә катнашучылар. Без очраштык, бөтенебез җыелыр өчен, танышыр өчен. Бу мероприятие безнең ничек әйтим, бөтенебезне берләштерер өчен бу субботник кирәк әйбер ул. Biz монда үзебез генә килмибез, балалар белән киләбез. Без монда танышабыз, коллегалар белән дә, белмәгән кешеләр белән бергә дуслашабыз. Без монда гаилә белән ял итәбез һәм дә монда чисталыкны сакларга кирәк. Моның ише чаралар әйләнә-тирә мөхитне саклау юнәлешендә мөһим адым булып тора. Татнефть профсоюзы табигатькә җаваплылык мөнәсәбәтен күрсәтеп, башкаларны рухландыра. Чисталыкны сакласа, Карабаш су саклагычының чиста һәм төзек яры Бөгелмә районының яшәүчеләрен һәм кунакларын һәр вакыт сөендерәчәк. Нәтиҗәдә 2 бригадага бүленгән профсоюз әгъзалары Карабаш су саклагычының территориясе буйлап урнашкан Татнефть заводы бүлекчәсенең 4 объектында чисталыкка иреште. Яр буе зонасын камыштан чистарту, пляжда чүп үләннәрен кисү, җәяүле сукмактан үлән җыю һәм пирсны буяу 2 көнлек эш планы үтәлде. Бөгелмәдә Глеб Успенский урамындагы скверда Культторг шәһәр экофестивале кысаларында өмә булып узды. Аны киләчәкне саклаучы технологияләр музее хезмәткәрләре оештырган. Бу көнне бөгелмәлеләр чүп җыеп, клумбаларны рәткә китерде һәм үзләре алып килгән чәчәкләр утыртты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Шәһәрне чистартып, матурлатыйк. Бу девиз киләчәкне саклаучы технологиялар музее хезмәткәрләре оештырган өмәдән старт булып торды. Бөгелмәләр, көрәкләр, тырмалар, чалгылар белән коралланып, Глеб Успенский урамындагы сквер территориясын чистарта. Сегодня Шәһәр күләмендә уздырылачак Культторг фестиваленә багышлап өмә үткәрергә булдык. Ул 14 сентябрьдә техника йорты артындагы скверда уздырылачак. Якын тирә йортлардагы бөгелмәләрне үз хезмәттәшләребезне җәлеп итәргә булдык. Эш бик күп. Картайган агачларның ботакларын кисеп, чәчәкләр түтәлләрен чистартып, аларны казып, чәчәкләр утыртырга, чүпчәр җыярга кирәк. красиво, пока не скорость. Монда тиз генә матур булмаячак, эш бик күп. Чәчәк түтәлләрен утыртырга, агачларны тигезләргә кирәк. Хуҗаларча күзлектән карап әйтә алам, эш шактый зурдан. Бу эш безнең шәһәрне тагын да чистарак һәм матуррак итү өчен бик яхшы мөмкинлек дип сөйли өмәгә килгән шәһәр халкы. Күпләр биредә гаиләләре белән. Без өмәгә килдек җыштырырга, монда бик пычрак. Әнигә булышам яфрак җыярга. Өмәгә волонтерлар, шәһәр оешмалары, спортчылар, районның клуб системасы хезмәткәрләре кушылды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучан телекомпаниясе.
Әлмет районының солқын олан халқы туған ауылларына негіз салуға 100 ел тулуны белгілеп өтті. Бұл ауыл республикабыз тарихына суғыш жылларында колхоз рәйісі болған Меңлікамал Сүлейманова білән дә кіріп қалған. Әлігі ханым Мирсей Әмир романының түп героя прототипі. Дос туғанларны ұшыраштырған бәйрәмні Рәдифә Нұғманова көріп қайтты. Тирә-яғы урман, мул сулы чишмәләре булган бу авылны бирегә күченеп килгән бер төркем халык шундук яраткан, үз иткән. Салкын суларына күрәме, үзәккә үткән кышкы салкыннарына буламы, авылны салкын алан дип атаганнар. Халкы иген иккән, ауга йөргән, буада юкә мунчаласы җитештергән, яр буенда кирпеч суккан. Заманында сыер, ат һәм тавык фирмалары, 120ләп йорты булган зур авыл бүген шушы шаулы елларның тарихын саклаучы. Биредә туып үскән халык үз үткәне белән горурлана. Күпчелек халык җәй көне кайтып торучы гына булса да, менә шулай бергәләп җыелу бу авылның күркәм гадәте булып бүгенгәчә саклана килә. Салкын Алан авылы заманында республикабызның иң алдынгы колхозы булган. Шуңадыр биредә татар һәм башкорт автономияле республикаларыннан бик күп язучылар, галимнәр, мәдәният сәнгать әһелләре булган. Авыл халкы шул каләм осталарының әсәрләрендә гәүдәләндерелә. Мирсей Әмир романының прототипы булган Миңлекамал Сүлейманова сугыш елларында колхоз рәисе булган. Аның хакта истәлекләре белән кызы, үзе дә 50 ел халыкка гыйлем биреп хезмәт иткән Гәүһәр Сүлейманова уртаклаша. Әнием колхоз председателе булып эшләгән чагында бер кем дә авылдан хәер сорашып читкә чыкмады. Бер кем дә ашка интекмәде. Вәкилләрдән паша ул авыл халкын вәкилләрдән урлап туйдырды. Игә бер артык ризык алып кайтмады. Газилсез булмады. Шул газил булган өчен Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, Коръән таләпләрен үтәгән өчен халык аны үзе итте. Бәйрәмдә район җитәкчелеге вәкилләре дә катнашты. Алар авыл активистларына, аксакалларына лаеклы бүләкләрен тапшырдылар. Бүген Новоникольск авылы җирлеге составына караган Салкын Аланда фельдшерлык-акушерлык пункты эшли. Үз мәчете бар. Авыл республика программаларында актив катнаша. Тырыш халык беренче чиратта, тырыш халык ачык кешеләр, һәр вакытны киләм, һәрберсе минем белән тәрҗемәгә керәләр, сөйләшәбез, вопросларны шайтабыз. Менә инде үзара салым акчаларына бит инде менә инде безнең Салкын Аланда 5000 мең акча җыелышып трактор алдылар. Ул бөтен җирдә дәвамлы акчаны җыймыйлар. Ул бит инде һәрбер кешедән 5000 дигән сүз бит инде. Ул тракторның бәясе дә бүген көндә бар. Бәйрәм күңелле уеннар, концерт программасы белән үрелеп барды. Якташлары каршында Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина да чыгыш ясады. Бәйрәмнең тулы репортажын бу шимбә 17:30 сельская жизнь тапшыруында карый алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең озын гомерле шәхесләре саны тагын бер кешегә артты. Бүген үзенең 100нче туган көнен Нәсимә Әхмәди кызы Касыймова каршы алды. Олуг юбилее белән калабызның акъәбисен район җитәкчелеге, ветераннар советы һәм халыкны социаль яклау идарәсе вәкилләре тәбрикләде. Нәсимә апа Сарман районы Иске Әхмәт авылында туган. Мәктәпне тәмамлагач та халык мәгарифе бүлегендә инспектор, аннары финанс бүлегендә эшләгән. Бөек Ватан сугышы елларында мәктәптә бухгалтер, авылда клуб мөдире булып хезмәт куйган. 1970 елда лаеклы ялга чыкканчы Рәсимә Әхмәдиевны район башкарма комитетының социаль тәкъмин итү бүлегендә әйдәп баручы белгеч булып эшли. 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңү хөрмәтенә юбилей медальләре, хезмәт ветераны медале һәм күп санлы мактау грамоталары белән бүләкләнә. Казанда 12 июньдә БРИКС илләре спорт уеннары башланды. Ул 23-нә кадәр дәвам итә. Анда 90-га якын ил катнаша. Барлыгы 12 көн эчендә 27 спорт төре буенча ярышлар уза. Бу көннәрдә уеннарның барышын безнең хезмәттәшебез Алина Хәсәншина күзәтә. Сүзне аңа бирәбез. БРИКС уеннары 27 спорт төре буенча уза. Бүген шуларның 9-ы үтә. Алар арасында бокс та бар. БРИКС илләре уеннарында 4000 ярымнан артык спортчы катнаша, 387 медаль комплекты уйнатыла. Әлеге зур спорт чарасы 17 объектта уза.
медаль зачетында Россия бірінші орында бара. 312 медальның 156-сы алтын. Кешегі күн нәтижелері бойынша Татарстан спортшылары 20 алтын, 9 күміш һәм 5 бронза медаль яулый. Кичә кич Әлмәт Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Екатерина Кошкина хатын-кызлар көрәшендә алтын медаль яулады. 5 очрашуда җиңеп, ул 62 килограмм авырлык категориясендә БРИКС уеннары чемпионы булды. Ой, дома это особенный вайб, можно сказать. Тут поддержка близких, родные. И тут проигрывать нельзя, потому что дома. И я не сомневалась в себе. Я думала, что я доберусь, все нормально будет. Если даже проигрывала бы, я все равно добрала бы, до конца боролась бы. У меня тут родители как бы поддерживают, переживают. Чувствую, как папа там с трибун орёт. Громче всех зрителей. Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырылган. Әлегә шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.